Шушы көннәрдә республика күләм сәйяр балалар һәм яшүсмерләр театрлар фестиваленең быелгысына нәтиҗә ясалды. Меңнән артык театр студияләре арасында Казан шәһәренең 171 мәктәп студиясе Гран-прига лаек дип табылды. Балаларда театр сәнгатенә карата ничек мәхәббәт уятырга, мәктәп театрларында куелырлык әсәрләрне каян алырга? Бүген студияның җитәкчесе, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, режиссер, актер Фердинанд Хафизов белән без шул турыда сөйләшербез. Бүген ул безнең кунак. Хәерле көн, Фердинанд әфәнде, исәннәрмесез? Хәерле көн, Илзе. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Ассаламу алейкум ва рахматуллаху ва баракатуху. Иң беренче инде әлбәттә мин сезне менә бу җиңү белән котлыйсым килә, Гран-при яулауыгыз белән. Һәм инде 1 миллион сум акча оттыгыз. Уйлап бетердегезме әле, нәрсәләргә тотачаксыз микән? Бик зур рәхмәт. Беренчедән мин генә атмадым. Монда бик күп безнең мәктәбебезнең хезмәткәрләре, укучылары катнашты. Беренчедән директорыбыз Рания Накиповна, икенчедән татар теле укытучылары, заучлар, аннан соң балаларны bir төркем балаларында табырга кирәк бит әле. Мәктәптә бик күп конкурслар. Менә шул конкурсларга әзерләгәндә талантлы балаларны үземә билгеләп барам. Һәм дә шушы конкурсны әйткән вакытта миңа әйттеләр спектакль куярга дип. Спектакльне куюны сез инде беләсез, нинди чыгымнар. Беренчедән, икенчедән аның артистлары кирәк, өченчедән аның талантлы балалары кирәк. Һәм дә иң кирәге аның әйбәт пьесасы кирәк. Менә сорау нәкъ шул турыда иде. Нинди әсәр белән чыгыш ясадыгыз? Пайларны аласыз? Әсәрләр табу бик авыр. Беренчедән, икенчедән минем Галиаскар Камал театрында эшләү дәврем һәм балалар белән менә 18 ел бергә мәктәптә эшләү дәвремдә бик күп китаплар укылган, пьесалар укылган һәм шулай ук үземнең тәҗрибәмнән чыгып мин пьесаларын шулай табам. Ләкин әле безнең шундый китап дигән передача бар бит әле, радио бар. Шул китапта менә Галиаскар Камал театры артистлары, шулай ук Тинчурин театры артистлары, алар яшь язучыларның әсәрләрен, хикәяләрен укыйлар. Мин аны бик даими тыңлап барам һәм шуннан миңа ошаган отрывканы, я булмаса хикәяне алып, мин аны үзем пьеса итеп үзем язып, шулай итеп куям. Менә татар егете, татар кызы конкурсына да шулай ук эшләдек. Гел пьесаларына табып булмый, кай вакытта бит яшь вакытлары туры килмәй. Ә менә бу пьесаны әйтеп торам бит, балалар безнең бик талантлылар. Без андый талантлы булдык микән әле дип уйлыйм кай вакытта шушы яшь балаларга караганнан соң. Төрле конкурсларга катнашканда татар кызы, татар егете дигән конкурс бар. Алар инде 4нче класстан 6нчы, 8нче класска хәтле, аннан соң шул категория бар һәм дә зураклар бар инде. Менә 4нче класс кызы килде дә, шуны күрсәттеләр. Менә карагыз, бу Зарифуллина Замира булып чыкты. Фирдания Зарифуллинаның кызы җырчы. Һәм дә репетировать итә башладык. Аның талантлылыкларын күрсәң, субханалла, минем ул балага сәламәтлек кенә телим. Шуны уемда калдырдым да, шушы пьесаны куярга, спектакль куярга, грант әйттеләр бит инде, һәр була дип 1 миллион әзерләнергә кирәк. Менә машинада кайтып барганда башыма уй килде. Карале, минем җырчы кызым бар. Бу кыз җырчы кыз. Бу кыз инвалид кыз булырга тиеш. Аның җырыш манерасы да шундыйрак. Аягы киселгән ул кызны әнисе бит инде яшь вакытында, 2 яшьлек вакытында поезд астына ташлый. Поезд аягын кисеп чыгып китә, ниләр куелган. Ну, мәйтәм шушы гына уйный ала дип, шушы кызны истә тотып, исемә килеп төште Галиаскар Камал театрында. 98нче елда Илдар Хайруллин абый, Илдар абый куйган иде ул спектакльне, Мәдинә Маликованың Җомах балалары дигән спектакль. Шул исемә килеп төште дә, минем бит әле 10нчы класс укучыларым бар, талантлы укучыларым, алар белән инде без берничә спектакль куйдык. Ну, бу отрывок кына иде, ләкин инде бик күп спектакльләрдән отрывкалар куйдык, конкурсларга катнаштык, җиңдек. Һәм шушы балаларым бар бит минем мәйтәм. Куябыз һәм алдым да бик җиңел генә. Бу инде 13 декабрь көне иде.
пьесаны Камал театрынан сораттырып алдырдым. Миңа җибәрделәр, шуннан укып чыктым. Кайсын кемгә рольләрне бирәсен мин инде башымда йөртә идем. Һәм репетиция башладык. Репетиция җиңел булды дип әйтә алмыйм. Чөнки ни өчен 10нчы класс балалары, бөтен 10нчы класс малайларымны, анда малайлар күп катнаша, бөтенсен армияга алдылар. Армия дип инде алар ике атнага военный дело буенча мәктәптән киттеләр. Юк инде, юк. Бер малаем калды, ул алар өчен бөтенес өчен репетировать итеп, бөтен исеме, бөтенесен ятлап бетерде спектакльләрен. Аннан соң алар кайтканнан соң башта бик салкын гына карадылар инде репетицияга. Аннан соң кирип киткәннән соң үзләре кайчан киләбез? Сәгать ничәдә була репетиция? Укытучылар катнашты. Мин завучларга бик рәхмәтлемен, Гөлсә Шәүкәтовнага, директорыбызга бик рәхмәтлемен, Диләрә Фидалиновнага, Зөһрә ханымга, татар теле укытучылары, класс җитәкчеләре булар. Алар менә балаларның өсләрендә торып, алар башта өйрәнәләр, текстны укыйлар айрым, минем белән киләләр, репетировать итәләр. Теге урыслар әйтмешли, целый система завод булды. Бер команда булып чыгыш ясагансыз диме теге? Чөнки бездә ни өчен әйтәм, без директор белән сөйләшеп, инде аны әйтергә ярамаса да, физкультура дәресләрен әзрәк кыскартып, без беренче класстан 4нче класска хәтле хореография дәресе эшләдек һәм бөтен балалар безнең станокта, биюдә катнашалар беренче класстан 4нче класска хәтле. Тырышлыгыз юкагына китмәгән инде, шулай бит. Анда бит әле бер генә конкурс түгел, бу конкурс кына түгел, анда конкурслар күп, бию конкурсларда. Шуннан соң Алланың рәхмәте белән күп хореографлар белән эшләргә туры килде. Алар гел эштә, профессионаллар бит үзләре, китәләр, вакытлары юк. Шуннан инде кайчан менә директор белән көттек инде, Алгиз кайчан пенсиягә чыгыр икән, җыр бию ансамбленең Казан биючесе. Шуннан Алгиз пенсиягә чыкты да безгә килде. Пенсияга дип инде ул барбер дә яшь кеше шулай бит хореографлар алар. Яшь инде алар бит 35 яшьтә чыгалар, иртә чыгалар. Шул кадәр талантлы егет, ул минем нәрсә әйткәнемне, нинди фикерләвемне, нәрсә әйтә, шундук эшләп куя. Менә мин булай күрәм әйтәм, мин булай күрәм. Менә шушындый биюләрне эшлә, менә шунда шулай була дип, ул мин килгәнчә эшләп куя. Ринат әфәнде, менә монда соравым да бар. Менә телебезне, милләтебезне саклап калуда менә бу балалар театр студияләренең ролен ничек үзегез бәялисез? Әйтеп бетермәслек, менә бу бик әйбәт дәүләтебезнең, менә бу дөрес направлениесе дип әйтәм инде. Юнәлеше. Ни кызганыч, үземнең бер туган инемнең 7 яшьлек малае бар. Без торабыз инде, алар торалар 35-40 километр Казаннан. Авылда бөтен балалар хәзер урысча сөйләшә. Шушы үземнең инемнең малае да татарча сөйләшә, гел урысча гына сөйләшә. Ә бездә андый вакытта ят иде авылда сөйләшү. Ә мәктәпкә, Казан мәктәпләренә килгәндә бу котышкыш анда татарча сөйләшкән кешенең бик сирәк. Безнең мәктәпкә килгәч, менә Раил Тинчурин театрында эшләп китте. Башкалар, жюрилар килгәндә татарча сөйләшеп, татарча кычкырышып, татарча уйнап сөйләшкәнгә шаккатып китәләр. Чөнки безнең мәктәптә күбесе татарча сөйләшә. Башка мөхитсездә инде. Бөтенләй башка. Бу директордан да тора. Бу татар теле укытучыларыннан да тора. Бу миннән дә тора торгандыр. Чөнки балаларыбыз, чөнки күрәләр. Башта кермиләр иде. Театрга теге булай гына карыйлар, нәрсә инде җүнне малай, театр уйнап йөрим инде дигән уйлар. Ә хәзер үзләре кергә, әни-әниләре җибәрә. Менә шушы җумах балаларын куеп бетергәч, әти-әниләрне чакырдык. Карарга. Сез күрсәгез, үзебезнең балаларның ничек уйнаганын, һәм дә әти-әниләрнең нинди халәттә булганын, андалар бөтенсе җылап беттеләр. Чөнки бит баласын ташлаган, тикендерәндергәч, баласын ташлаган әти-әниләре исән, балалар интернатта үсә. Бигрәк тә куркыныч, теге баланың минем әнием ялгыш мине поезд астына ташлаган. Ялгыш дип, ике баланың 6нчы класс балалары уйный, җылыйлар. Жюри килде менә, мин инде читтән карыйм бит, инде үзем дә бик каты дулкынланам, ничек булыр икән инде дип. Жюри килде, анда 4 хатын кыз иде инде, әйтмим кемнәр икәнен. Профессиональ артистлар килде, Тинчурин театрыннан Фәниз Җиһаншин килде. Башта былай гына карый башладылар да, бөтен жюри җылый.
балаларны спектакльне куеп бетергәндә җылыйлар. Фәнис ярты сәгать чыкмады. Балаларны кочаклап, шул кадәр профессионал дәрәҗәгә җиткерәсем килде. Мин аларга аңлаттым һәрбер рольне, башта сүзен, аннан соң аның йөрешен, сәхнә йөрешен өйрәтәсең, аннан соң шушы йөрешкә ит кундырасың образда. Менә алар шушы әйберләрне аңлап, белеп, нәрсә уйнаганнарын, нәрсә сөйләгәннәрен, бер-берсенә нинди мөнәсәбәттә икәннәрен бөтенесен беләләр алар хәзер. Шуннан Фәниснең сүз бирдек инде. Фәнис әйтә, бу 4нче курсның дипломный спектакльләреннән дә көчле. Әйдәгез Камал театры белән сөйләшәм. Камал театрында уйнатабыз бу спектакльне дип кайтып китте. Ләкин Алланың рәхмәте белән менә күптән түгел генә Айдар абыйга, минем абыйыма 80 яшь тулды, аның кабер ташын ачтык. Шунда Галиаскар Камал театрыннан артистлар килгән иде, Яшьләр театрыннан килде директорлар. Шунда сөйләшкәннән соң алар икесе дә менә Галиаскар Камал театрында да аена 2 тапкыр, Алла бирсә, һәм дә Яшьләр театрына да аена 2 тапкыр уйнатырга дигән шундый карар кабул иттеләр. Шул кадәр зур дәрәҗә. Ләкин балалар быел 10нчы класста, 2нче елга алар 11нче класста. Сез беләсез, әти-әниләр имтиханнар, күбесенең әти-әниләре бик ризалар, тагын карарга инде безнең Совет районының җитәкчеләре дә карыйсылар килә ул спектакльне тагын куярга дип. Ләкин менә әниләр каршыга әфәнде бу спектакльне бик тә барып карыйсыбыз килә. Карарга насыйп булсын, зур сәхнәләр насыйп булсын сезнең укучыларга, балаларга. Шуннан әйтеп битерим әле соравыгызга җавапны биреп бетермәс. Сез 1 миллион акча турында әйттегез, кая куйдыгыз дип. Ул 1 миллион акчаны мин гомумән күрмәмен дә дип уйлыйм. Чөнки сәхнә төзелешен, сәхнәгә реквизитлар алырга, аннан соң утлар профессионал дәрәҗәдә куярга, аннан соң тавышлар кирәк, видео кирәк. Менә монысы бөтенесе планнарыбыз алда инде. Барса тормышка ашсын. Килеп кенегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Балалар белән шөгыльләнгәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Уңышлар телибез, матур көннәр.